беренчесе сагыну Ленар. Иң беренчесе менә мин шул хәтле, мин әле Мәскәүгә килмәгән кеше түгел. Минем монда абыйларым яшәп, мин монда килгән, кичкенәдән күргән, мин Кызыл мәйданында күргән, бөтенсен күргән бала идем. Ләкин ничек кенә булмасын, менә мин шул беренче айны Мәскәүгә килеп төпләнгәч, туганнарым да яшәүмә карамастан, менә минем карават өстендә илеп тора иде календарь. Менә һәрбер көнне мин әниемнең туган көнен көттем, 7 октябрьне. Менә шуны әйләндереп, менә беләсезме, башта ноябрьнең көттем. Аннан соң түзә алмадым. Менә ул сагышны иң кыены шул. Үзелеп сагынган менә ул иң беренче ай. Менә шул вакытта гына мин Татарстанны яратканын белдем. Мин тыңлыйм да Лилияна Сафинаның сөйләгән Зифа Кадированың әсәрен укыган шикелле. Шундай күз алдыма килеп баса уже. Менә шундай чыннан да ул менә УАЗик машинасы, Камыллы авылы кыр күз. Менә шундый кар жаңгы җавап тора. Менә уже игеннәр урылган җир туфрак. Менә җир туфрак, менә беләсез, менә шуны ашыйсы килде. Менә шул бигрәк кыен булды. Менә бу бит уйлап чыккан сүз түгел, менә бу искиткеч. Илсияр, синең дә Мәскәүгә килү һәм Мәскәүне яулау тарихың Лилияныкынан ким түгелдер, әйме шушы драматизм ягыннан. Син дә туфракны ашар дәрәҗәгә җиттеңме? Мин тыңлап утырып тетрәндем шулай. Мин менә хәзер җылап җибәрәм дигән менә шундый хис туды.